Біз бүгін кино плюс театр деп аталған республика акциясы башлану ыңайынан Мануат конференциясына жиылдық. Біздің спикерлер белән таныштырып китәм. Айтуганова Миләүшә Ләбибовна, Татар кино оешмасы директоры. Якупов Ильфир Ильшатович, Галиаскар Камал исемдәге Татар дәүләт академия театры директоры. Җиһаншин Фәнис Рәдифович, Татарстанның атказанган артисты. Бариев Радик Зөфәрович, Татарстанның атказанган һәм халык артисты. Башта спикерларга сүз бирәбез, алар чыгышыннан соң сорауларга күчәбез. Ильфир Ильшатовичның китәсе бар, шуңа күрә аннан башласак булыр. Бу кино инициативасымы, театрныкымы, менә шуның турында сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн. Бик зур рәхмәт менә мондый матбугат чаралары ясаганыгыз өчен. Инициатива һәр вакыт, сәнгатьтә инициатива һәр вакыт халыктан килә. Халык сорый. Халык сораганны, әлбәттә, без ишетергә тиеш һәм аңа кулайрак ясарга тиеш. Халык дигәннән ничек килеп чыкты? Бу инде беренче тапкыр түгел, 19 елда без мондый проект ясаган идек татар кино белән. Бик зур рәхмәт менә Миләүшә Ләбибовнага игътибар иткәне өчен, шундый проектларга һәм тәкъдимнәргә. Хәтта сез беренче безгә чыккансыздыр, әйдәгез әле шулай итеп эшлик дип. Шулай булган иде. Безнең театр сәнгате ул репертуар театрда бигрәк тәгән спектакльләрнең гомере кайберләрнеке кыска, кайберләрнеке озын. Мәсәлән, Җанкисәккәем, Гыргырый кияүләре, алар безнең 95 елдан бит бара. 95 елдан бирле сәхнәдә бара. Бар, Әлдермештән Илмәндәр шулай ук озак еллар буе барган, халык күңелен яулаган спектакльләр. Башка спектакльләр дә бар. Спектакльнең гомере уртача 5-8 ел репертуар театрында. Әмма дә ләкин халык менә тагын карар идек, тагын күрер идек, күрсәтсәгез иде, менә безнең дусларыбызга, балаларыбызга, аныкларыбызга күрсәтәсе килә менә шул спектакльләрне дип сорагач, без үзебезнең дәген YouTube каналны ачтык һәм трансляциялардагы туры трансляциялар инде без Камал театры 18 елдан бирле интернет шелтәрендә алып бара. Шуннан нигә бу спектакльләрне кичкенә генә компьютер телевизорыннан күрсәтмичә зур экраннан күрсәтергә. Менә безнең каршыда артистлар, шул ук Шәүкәт абыйлар, шул ук Ирек абыйлар уйныйлар шул спектакльләрне. Һәм инде менә шуннан килеп чыкты шундый проект кино плюс театр дигән. Киләчәктә һәм Миләүшә Ләбибовна әйтеп китәр, шуннан да кинотеатр, Мир кинотеатрында без аны башлап җибәрдек һәм халык җөрде, халык булды. Шул ук вакытта без спектакльдән, әлбәттә, спектакльне карагач тамашачылар, видео спектакльне карагач тамашачылар зур экранда, анда катнашкан, исән-сау булган артистлар белән очрашулар да булды. Ансы да кызык, алар дагы сорауларын бирә, күптән кызыксындырган аларны сорауларын бирәләр. Менә шулай, шуннан килеп чыкты бу проект. Халык үзе сорады. Кайсы спектакльләр күрсәтеләчәк һәм бу эш дәвам итәчәкме киләчәктә? Күрсәтеләчәк. Менә 6 мартта Кара Чикмән, шулай ук заманда популяр иде бу спектакль. Шуннан соң 10 мартта Банкрот спектакле, 20 мартта Хуҗа Насретдин, 27 мартта Ханума спектакле. Һәм менә әйтеп киткәнемчә, мәсәлән, Кара Чикмән спектакле 2005 елда чыккан спектакль һәм ул 10 ел буе барды. Аны интернеттан да трансляциялар ясадык без. Культура канала килеп төшереп китте, трансляциясын ясады. Һәр спектакльдә титрлар бар рус теленә, тәрҗемә. Бу безнең театрның без һәрбер спектакльне тәрҗемә итәбез. Офлайнда, онлайнда булып чыга инде. Шуңа менә бу спектакльләргә рәхим итегез. Бу кинотеатр Мирда булачак спектакльләр. Бик зур рәхмәт.
Миләүшә Ләбибовна, Татар кино оешмасының өлеше турында сөйләп китсәгез иде тулырак менә бу ике фильм Хәерле хакында. көн, исәнмесез, бик зур рәхмәт шундый мөмкинчелек биргәнегез өчен. Чыннан да безнең татар кинода кино күрсәтү генә түгел, без күп кенә шундый коллаборация, хәзер бик шундый модный сүз бар. Үткәрәбез һәм чыннан да күп кенә оешмалар белән бергәләшеп без кинога бәйле шундый чаралар үткәрәбез. Андый вакыйгалар шактый. Мәсәлән, театр белән менә хәзер сөйләп китте инде Илфир Иршатович, аннан соң безнең Милли музей белән бар, аннары безнең дуслык йорты белән күп кенә чаралар, кайда менә кино күрсәтергә була, ничек менә киноны кулланырга була, без аны эшлибез. Бу бүгенге вакытта минемчә бик яхшы юнәлеш. Ни өчен дисәгез, гомумән дөнья күләмендә бүген шундый тренд бар, тенденция, бу синтез искусств дигән. Ягъни күп кенә сәнгатьләрне кушып, ниндидер бер яңа жанр барлыкка килә. Инде бу театр һәм кино дигән акциягә килсәк, бу 2019 елны хәтерлисез, ул театр елы булды. Менә ул елны без башлаган һәм бик уңышлы булды ул акция. Быел инде без республика буйлап та барабыз. Ул вакытта әйтергә кирәк, Илфирның шундый инициативасы булды, премьераларны Шаулы театрында күрсәтергә һәм чыннан да бу акция килеп чыкты. Премьера көнендә параллель рәвештә Шаулыда театрдан шундый кинотеатрга турыдан-туры трансляция барды. Бу бик яхшы вакыйга булды. Һәм сез беләсез, бу бездә генә түгел, гомумән күп кенә илләрдә, мәсәлән, хәзер балет, операларны язалар да, һәм күп кенә кинотеатрларда вакыт узгач күрсәтәләр, һәм чыннан да бу бик популяр сәнгать килеп чыкты. Бездә инде татарлар театрны бик яраталар бит инде, сез беләсез аны. Һәм бу безнең өчен дә, театр өчен дә бу аудиторияны киңәйтү дигән сүз. Кино өчен, кинотеатрлар өчен киңәйтү, чөнки элек булган матур гына спектакльләр, популяр спектакльләр яңадан экранга чыгу, ул мин әйтер идем, ул яңа тәэсирләр калдыра кешедә. Мин мәсәлән үзем спектакльне караганда, зур экранда ул гомумән икенче төрле кабул ителә. Ни өчен дисәгез, театрда без бит инде карыйбыз, безнең профессиональ тел белән әйтсәк, общий план бездә. Без детальләрне күрмибез. Видеога яздырган спектакльләр, алар режиссердан һәм оператордан тора, һәм анда крупный план бар, анда күзләрне күреп була, анда шундый икенче тәэсир калдыра. Мин мәсәлән Аерыла алмадым ул спектакльләрне. Карый башлыйм һәм китә алмыйм. Эшем булса да, мин аны карап бетерә дирим. Гомумән, Миләүшә Ләбибовна шунда сөйләп китәсем килә. Миләүшә Ләбибовна әле телевидениедә эшләгәндә дәгән без тыгыз элемтәдә эшли идек. Менә әйтергә кирәк, без Шамил Нурич белән дә нык менә эшләдек бу юнәлештә һәм телевидениедә булган, фондта булган спектакльләр ул нәкъ менә безнең хезмәттәшлек җимешләре, иҗат җимешләре. Аның айырмасы бар, менә әйтүемчә, театрда бер төрле кабул ителә, экранда гомумән икенче төрле кабул ителә. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу ниндидер яңа жанр барлыкка килде. Аның белән эшләргә кирәк. Республиканы әйтсәк, без менә бу 4 спектакль белән генә шикләнмибез. Безнең 12 спектакль, бик күп кенә спектакльләр әле язылган булса да, аның прокатный удостоверениесе юк, монда бит әле шундый нечкәлекләр бар. Менә республикада, мәсәлән, бу 4 спектакльдән тыш, без әле күрсәтәбез Авыл ите Акбай, бу бик билгеле спектакль, сез аны бөтенегез беләсез, балачакта карагансыздыр. Мәхәббәт турында сөйләшик, Талак, Бабайлар чуагы, менә нинди спектакльләрне безгә Камал театры бирде, бөтенесе республикага таралып китте. Иң актив районнар, сез менә хәзер бәлки гаҗәпләнерсез дә, бу Чистай районында бүтән РДКда бу спектакльләр күрсәтелә. Барлык РДКга шул спектакльләрне алганнар. Питрәч районы, шулай ук Рус районы дип саныйбыз бит инде, анда да бик күп спектакльләрне алалар. Төләче, Спас районы һәм Сарманда бик күп спектакльләр күрсәтәбез. Гомумән алганда безнең
80 нуктада бу спектакльләр күрсәтелә, Алла бирсә, Алла теләсә акциянең уңышлы булуына бер дә шикләнмим. Рәхмәт. Мен менә шуны да өстәп китәсем килә. Пандемия 20-нче елда булды бит. Бик күп рус театрлары, бүтән театрлар шундый бер проблемага очрадылар. Алар спектакльләрнең записларын ясамаганнар, төшермәгәннәр. Репертуарда барган вакытта безнең театрның, Галиәсгар Камал театрының ул инде күптәнге Шамил Зинуровичтагы бик актив дискларда чыгарган иде. Һәм бик актив шул спектакльләрне ничектер тарихка, киләчәккә кире кайтып карарлык иттереп яздырып, әйбәт иттереп яздырып калдырганнар. Шундый зур безнең, Аллага шөкер дип әйтәсем килә, архивыбыз бар. Һәм бу зур үрнәк башка театрларга да спектакльләрне яздырга. Мин беләм, хәтта безнең Казанда да кайбер театрлар үзләренең спектакльләрен яздырмыйлар. Менә куәтләп әйтим әле, без бүтән театрларга хат җибәрдек бу акция турында. Без аны татар телендә генә һәм Камал театры белән генә түгел, гомумән бүтән театрлар белән эшләргә ниятләгән, бер генә театрда да инициатива булмады. Ягъни язылган, яхшы сыйфатта язылган спектакльләр юк. Камалда бар. Чөнки ул чыгымнар сорый. Бу эш спектакльне әйбәтләп яздырга, берничә камерага яздырга ул чыгымнар һәм вакыт сорый. Әмма дә ләкин вакыт үткәч аннан соң уфылдыйсың. Ник җитешмәдек, ник яздырмадык. Ул вакытта без проблема булды безнең. Хәтерендәме? Килде дә Шамил Зинуровичтан соң, юк, сезгә телевидениега яздырга бирмибез дип, менә шундый бәхәскә кергән идек. Мин аны вакытта әйттем. Менә вакыт узар әле, сез үзегез дә аңларсыз, бу бик кирәкле эш дип. Һәм мин аерым ялладым дагы. Үзебез төшерә башладык. Менә бу кино плюс театр акциясында театрына күрсәтү түгел, танылган шәхесләр, танылган артистлар белән очрашуларда көтелә дип беләм. Фәнис Радифович, сез катнашасызмы бу очрашуларда? Менә шуның турында сөйләп үтсәгез, ничегрәк булачак ул? Исәнмесез, рәхмәт, әлбәттә катнашам. Ул 20 мартта Хуҗа Насыр спектакле сәгать 12-дә була. Ниндирәк форматта үтәчәк? Менә шуның турында сөйләсәгез иде. Ул бик җылы форматта, чөнки мин мәсәлән Җанкисәкәем спектакль белән инде интернет шелтәрендә игълан чыгуга, аны үземнең шелтәрләргә урнаштыруга миннән инде билетлар сорап, бик күп хатлар килә башлагач, мин бераз югалып калдым. Нишләп сез театрга барып карамыйсыз, нигә сез кинотеатрга барасыз дип җавап бирә башладым. Инде аның мәгънәсе менә шушы спектакль узганнан соң иң кызыгы шушы артистларның, экранда күргән артистларның сәхнәдә экраннан төшеп инде сәхнәдә була бит инде, алар алдында чыгыш ясау, чынлап та ул үзенә күрә әйтеп бетергес ниндидер эмоциональный ни бирә икән аларга. Һәм минем өчен әлеге форматта бу спектакльләрне нәкъ менә шуларның сайлап алуы миңа калса бик зур мәртәбә. Бу безнең репертуардагы иң әйбәт спектакльләр. Илфир Ришатович ул турыда әйтеп китте инде. Һәм Миләүшә Ләбибовнаның менә шушы зур адымы ул безнең өчен беренче чиратта әлбәттә онлайн трансляциялар белән тамашачыларның географиясын киңәйтү. Аларның үзләренең, без бит инде залда утырган тамашачы нәрсә уйлаганын, нинди фикер әйткәнен ишетә алмыйбыз, менә монда очрашуда инде аларның фикерләрен беләбез. Аларның хәтта кем кайсы артистны ярата, кайсы артистны ни өчен яратмаган да тыңларга туры килә. Менә шушындый кызык гыйбрәтләр белән очрашу белән дәвам итәр дип уйлыйм бүгенге безнең күрсәтелгән шушы спектакльләрдә. Бик зур рәхмәт. Радик Зөфәрович, сез дә катнашасызмы? Менә бу проект карата фикерегезне әйтеп китегез әле. Монда килгән микән, әлбәттә катнашам. Мин монда 3 спектакльдә менә бу күрсәтелгән менә 4 спектакльдән 3-сендә катнашам. Кара Шикмән, Банкрот һәм Ханума. Әлбәттә бу әйбәт проект. Менә ничек кенә әйтсәң дә, аңа каршы килүчеләр булырда, нәрсәгә аны эшләргә шулай әйт. Әлбәттә Илфир Ришатович әйтте, спектакльләрнең гомере бик кыска. Шуңа күрә ул беренче чиратта тарихта калуын, пленкада, цифрадамы хәзер ничек
Икенче яктан бик күп кешеләр бар, нишләп, менә моны карый алмадым, моны карый алмадым, чөнки бөтен кеше Казанга килеп карарга өлгерми. Әлбәттә, бу районнарда күрсәтелү бу бик зур эш. Алар барыбер. Шуңа ул бит инде тарихка кала, мәсәлән, банкротта анда инде менә хәзер безнең арабызда булмаган кешеләр, Эрик Бахманов, Хәлим Заряловларны күрә алалар. Ханумада менә катнашкан кешеләр анда бар, хәзер безнең арабыздан киткән кешеләр. Алар ничек уйнаган, менә хәзер яңа буыннар килә, менә без бит барыбер гел сөйләп торабыз. Бийек артистларыбыз булган, бийек артистларыбыз, алар менә шундый. Һәм яшь кешеләр безнең театрда менә йөрүчеләр, әлбәттә, аларны менә кинотеатрда күрә алалар. Ул Биктимировларны. Менә шул. Рахмәт. Миләүшә Ләбибова, тагын нинди артистларны очрашуда көтәргә мөмкин? 6 март, ну, әлбәттә, бу без икәү бергә сөйләшкән шәхесләр, алар киләме, юкмы, мин әлегә әйтә алмыйм. Төрле ситуациялар булырга мөмкин, ләкин әлегә планда 6 март Фәрит Бикчәнтәев үзем киләм диде. Искәндәр Хәйруллин, Люция Хәмитова һәм Илтизар Мөхәммәдгалиев. 13 мартта Банкрот спектаклендә уйнаган актерлар бу Радик Бареев, Ләйсән Рәхимова, Рамил Важиев һәм Әсхәр Шакиров. 20 мартта Хуҗа Насретдин спектакле була. Анда инде Фәнис үзе әйтеп китте киләм дип вәгъдә бирде сезгә. Миләүшә Шәйхетдинова һәм Илдар Хәйруллин. Ханумада Рузия Мотыгулина, Асхат Хисмәтов, Алсу Каюмова һәм Әхмәтҗанов Илдусабый. Менә шундый шәхесләр көтелә. Рәхмәт. Рөхсәт итсәгез, инде Сораулар, сорауларга күчик. Сораулар. Рәхмәт. Рузилә Мөхәммәтова. Миләүшә Ләбибовна, бу түләүле бит инде, монда керүчеләр түлиләрме һәм менә шушы проект кысаларында барлыгы күпме тамашачы килә ала максимум һәм примерно сез күпме тамашачыны көтәсез? Әгәр түләүле булса, аның күпме акча эшли аласыз? Әйе, безнең театр белән килешү нигезендә без эшлибез. Әлбәттә, безнең спектакльләр 100 сум тора. 100 сумлык билет алырга мөмкинчелек бардыр дип уйлыйм. Күбесе, әлбәттә, монда аудиторияга килгәндә күп кенә менә шул яшьлекне сагынып өлкән кешеләр килә. Без аларны да истә тотабыз, чөнки күбесе пенсиядә алар. Менә элек 19 елда алып барганда бик күп кеше киләдер, анда тулы зал иде. Хәзер инде безнең тулы зал җыя алмыйбыз, 70% җыябыз. Менә шуннан хисап тотсак инде, кинотеатр Мир 4 спектакль, менә санагыз инде, күп түгел. Татарстан буйлап анысын ничек була әле анысын санарга кирәк, белмим. Татарстан буйлап без әле үткәрмәдек кино һәм театр. Көтелә дип уйлыйм халыкта, чөнки хәзер кинотеатрларда шундый кытлык бара репертуарга. Бу акция әле шундый кытлыкка килеп эләкте бит әле. Бөтен Голливуд фильмнарын хәзер релизларны алдылар. Һәм кинотеатрларга репертуар җитми, күрсәтергә материал юк. Һәм мин уйлыйм, менә бу татар халкына, татар тамашачына менә бу спектакльләрне карау үзенә күрә бер бәйрәм булыр дип уйлыйм. Чөнки кинотеатрда да репертуар юк, шул ук вакытта карарга да материал бар. Ул чыннан да уникаль материал. Менә без әйтәбез бит, элек төшерелгән фильмнар, менә кайчан булса да төшерелгән, әйтик, 50нче елларда, 60нчы елларда төшерелгән булса да, бу кинолар әле дә карала. Ул бит инде мәңгелек сәнгать дигән сүз. Менә бу язмага, видеога яздырылган спектакльләр ул шулай ук мәңгелек сәнгать. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәерле көн, Шәһри Казан, Лилия Хәсәнова. Менә сез релизда монда күрсәтелгән Алпаста бугада инде булган дип, анда халык ничек кабул итте, җыя алдыгызмы? Һәм менә анда теге Ютазы, Сарман кебек ерак районнар бар, анда гына түгел, барлык районнарга да Камал театры артистлары шулай ук очрашуга киләчәкме? Кайбер спектакльләргә, районнарга да актерлар барыр дип өметләнәм. Без шулай сөйләштек Эльфир белән. Ләкин монысы инде
Монысы инде айрым сөйләшү, чөнки ниндидер актерларның спектакльләре булуы мөмкин. Кайбер актерлар әлбәттә премьераларда катнаша, репетицияләрдә катнаша. Шуңа күрә бу инде шундый живой вопрос дип әйтик. Көнендә генә хәл итә торган, бер ике көн кала гына хәл итә торган. Ә Казанда менә тегелай менә шулай була. Бармы тагын сораулар? Бар Резиләнең. Сәхнә журналы, Габдуллин Алсу. Миләүшә Ләбибовна, сезгәдер инде бу сорау. Менә районнардан үзегез дә әйттегез, менә Чистайда бик күп ДКлар белән килешү төзенде, Питрәш районы, Теләче дип. Анда алар ничек менә үзләренең тамашачыларның активлыгына карап, шулай күп афишага спектакльләр кертәләрме? Алар нәрсәгә, бәлки менә кеше килмәгән очраклар булса, я булмаса анда алдан инде киләсе кешеләрне алдан списоклары төзелеп куеламы? Ничек алар беләләр аны? Һәрбер кинотеатр үзенчә, һәрбер РДК үзенчә эшли. Мин уйлыйм, хәзер бүгенге көндә иң популяр реклама ул WhatsApp группаларында. Һәрбер авылда WhatsApp группа бар. Шунда информация бирәләр дә, мәгълүмат бирәләр дә, халык килә дип уйлыйм. Менә монда сорау бар, бер-ике районда февральдә үткәрелде дип. Чыннан да Буада әйбәт җыйганнары. Буада әлегә мин сезгә кеше санын әйтә алмыйм, ләкин анда кеше килде. Кызыксыну бар районнарда, февральдә кызыксыну бар. Шуңа күрә без инде аны киңәйттек һәм бөтен районнарга тәкъдим иттек. Безнең районнар белән элемтә тыгыз. Һәм алар бер-берсе белән дә сөйләшәләр, халык киләме, юкмы, килгән булса инде, әйдә безгә дә алыйк әле дигән. Ничек алар җыялар, бу һәрбер кинотеатрның үз эше. Мин монда берничек тә аларга ярдәм дә итә алмыйм, чөнки без моннан Казаннан, әйтик, Четыре Дворский клубка кеше җыя алмыйбыз инде. План юк. Юк. Резилә тагын бар. Миләүшә Ләбибовна, менә мир өчен нәкъ менә шушы 4 спектакльне театр тәкъдим итте. Әллә сез сайлап алдыгызмы? Кем ягыннан? Иши тагын Радикка да бер сорау биреп куям сразу. Сразу бир. Ага. Радик, үзеңнең яшь чактагы спектакльләрең, элекке спектакльләр бит инде монда, әйеме? Менә хәзерге ак чәчле Радик Барифул спектакльләргә карагач, нинди хисләр кичерә? Үзенең яшь чагын. Бұл провокационный вопрос, конечно. Ничек дип карыйсың инде? Менә булай, менә ул вакыт, бу бит спектакльләр шул вакытта куелган. Шул тормышта стилистика. Менә Карачик мәнне карасаң, ул бит инде шундый театр өчен бик Чистәдән переломный вакытта булды бит инде. 2002 елда Марсель Хакимович вафат булды. Шулай бит. Карачик мәнне ул куярга тиеш иде. Аның үз распределениесе бар иде. Аның кармактан ул куеп чыккан инде артистларны. Фәрит абый ул инде киткәч, Марсель Фәрит абый бу пьесаны алды һәм үзенчә куйды. Әлбәттә, бу бөтен тамашачы өчен, театр өчен менә ул шок булды. Яңалык булды. Мюзикл нинде нәрсәле өлкәсендә безнең театр эшләгәне юк әле. Җырлап, биеп, менә шундый притча эшләп, ул бик ни булды. Аны халык та 1-2 ел шокта җирде. Барый микән, бармый микән. Аңлап бетермәде. Нәрсәгә бу, ничек бу? Шуннан бу, мәсәлән, менә мин үзем әйтәм, без бит аны кичерәбез. Ничек бу әйбәт спектакль, ничек халык җирми? Шуннан соң 1-2 фестивальдә катнашып, беренче урынны алып, шундый международный теге лучший режиссер, лучший главная роль инде Фәрит белән, Фәрит Рифкатович белән Искәндәр Хайруллин бөтен җирдә гран-прилар алып бардылар. Әлбәттә, бу хәбәр килә Казанга. Әлбәттә, ул менә сез пресса, аны таратасыз, халык моны шыгрым җыри башлады. Шуңа күрә бу шундый ничәле теге раненый теге торып, ничектер үзен күрсәтте. Шуңа күрә мондай легендар спектакльдә менә катнашу үзенә күрә инде. Ә инде әлбәттә без үзебезне карыйбыз хәзер менә безгә 50 яшь, 20 ел элек, 30 яшь иде. Карыйсың, ничек карыйсың? Белмим инде ничек. Үземне сөкмим әлбәттә. Резиләме?
Зилә миңа нинди сорау иде? Шушы 4 спектакль сөйләп алды. Бу кем инициативасы теге якын? Мир кинотеатры өчен без үзебез сайлап алдык бу 4 спектакльне. Чыннан да тәҗрибәдән чыгып, без 19 елда бу спектакльләрне караган идек. Аны карамаган кеше тагын качан була, зинһар өчен күрсәтегез дигән фикердә калды. Инде ни өчен Мир кинотеатрда шул 4 спектакль генә аннары юк? Сез инде беләсез, безнең апрельдә Мир кинотеатры ябыла ремонтка, һәм шуңа күрә без аны дәвам итә алмыйбыз. Шуңа күрә инде без акцентны республикага куйдык бу очракта, бу акциядә. Республикада күбрәк күрсәтергә. Безнең кайбер кинотеатрлар ел ахырына кадәр планлаштырды. Мәсәлән, Питрәчтә алар уже декабрьгә кадәр планлаштырды. Атна сайын күрсәтәләр бер спектакль һәм шундый килеп чыга аларның репертуары. Рәхмәт. Мин дә сорам сезгәдер инде, менә безнең Казанда җәй көне була ачык һавадагы кино. Бәлки сезгә шушы юнәлештә моннан соң дәвам итәргәдер. Кинотеатр ябылгач. Рәхмәт сораугыз өчен. Театр белән килешеп, анда бит инде акчасыз бушлай күрсәтәбез. Ачык һавада бит инде акча җыеп булмый. Моны инде театр белән килешеп эшләргә кирәк. Сораулар калдымы? Әйтелеп бетмәгән фикерләр бармы? Хөрмәтле конукалар. Бер фикер генә бар. Менә без барыбер менә ул спектакльләр, менә хәзер бара репертуарда спектакльләр, алар әлбәттә әле төшерелмәгән. Бәлки Эльфир Шат кызганычка каршы юк, миңа әйтермен, бәлки менә Миләүшә Ләбибовна сезнең инициатива беләнме, ул менә спектакльләрне сез төшерсәгез, сезнең тәҗрибә белән әйбәт итеп, бәлки ул сезгә дә уже ни булыр иде. Сез генә безнең алып тормау, монда конгломерация булып, сез төшереп, сез аны беләсез ничек, ресурслар бар сезнең. Менә шундай, чөнки кайбер менә бар спектакльләр төшерелгән, карыйсың, сыйфатлары бик начар. Менә хәзер без хәзер аңлыйбыз, менә мондай хәзер акция булгач, инде хәзер бу яңача төшерергә кирәк. Өстән дә төшерергә, арттан да төшерергә кирәк. Бәкенә метслар эшли, мәсәлән. Шундай сыйфатта булса, бик әйбәт булыр иде. Рәхмәт, бу яхшы тәкъдим. Әлбәттә, бу многокамерная съемка дип атала. Монда шул сез инде беләсез, телевидениедә передвижная телевизионная станция бар. Анда менә 6-8 камера белән дә төшерергә була. Ләкин Эльфир Шат әйткән иде, бу чыннан да чыгымнар таләп итә. Ни өчен хәзер бүгенге көндә шундый теге күләмдә төшермиләр? Мин аңламыйм, бәлки моның сәбәпләре бардыр. Уйлап карарга була, яуларга була. Ну, 3 камераны яулап алырга. Матч ТВ һәм 2 миллион түлисең. Рәхмәт, тагын сораулар тумадымы сезнең? Фикерләр калмадымы тагын? Зур рәхмәт сезгә. Киләсе монда кызлар гына утыра. Киләсе бәйрәмнәр белән үзем котлыйм әле, егетләр. Алайсам тәмамлыйбыз матбугат конференциясын. Барыбыз да бәйрәм белән киләчәк бәйрәм.